Еш башкаручыбыз Газинур. Çıkan şakta hayır Fatiha'nı bir yenge İzgü dağların her adımda yoldaş buldu dünya gizgende Haydağına bulmayayım barısına bağışlıyman yürek kısımda Un yağınımdaki feriştege Yaşimen keysine Haydağına bulmayayım barısına bağışlıyman yürek kısımda Un yağınımdaki feriştege dinlep yaşimen keysine Қазірде бит юлға жиынғанда Ақ теректер тілеп қаласың Хәуіфлерден сақлап айтырсыңлы Янәшәнден ұтлап барасың Қойдағына болмайым барысыңа Бағышлаймын ерек хисімді Un yağınımdaki feriştege dinlep yaşimen kemisine Haydağına bulmayayım barısına bağışlıyman yürek hısımda Un yağınımdaki feriştege dinlep yaşimen kemisine Un yağınımdaki feriştege dinlep yaşimen keysine Газинур, зур рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, менә соңгы араларда гына сез аны радио телевидениедан күреп алгансыздыр, күреп калгансыздыр. Инде ул безнең Мәүлид кичәләрендә быелгы Мәүлид кичәләрендә катнашты, азнакайда чыгыш ясап, ул инде үзенең теләкләрендә балаларга булган хәер фатихасын да биреп кайтты. Һәм менә бүген ул Казандагы Мәүлид кичәсендә Россия Ислам университеты мөгаллиме, автор башкаручы Ильяс Халиковны да шигәлебез сәхнәгә. Ильяс, рәхим ит. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله Ota baba mirasının zurı Kur'an tırra üyünün türünde Salı şatıdan belgen dağlarım Tel ışımda yürüyüge Ülkü balam uyat yüreklerde iman nurun Kur'an haklığın Seni tınlap iske alsın her gün dünyalıkta Allah varlığın Ülkü balam uyat yüreklerde iman nurun Kur'an haklığın Seni tınlap iske alsın her gün dünyalıkta Allah varlığın Allah bir, o məngili Bütün
Lekin jon iyesi аңа muhtaç. Aның hiçbir нәрсәгә muhtaçlığı yok. Ул беркемне тудырмады, беркемнән тумады. Hiç kim аңа тиңдәш булмады. Bismillahsыз дөнья куып булмый, гамәлдә көтәр без янәшә. Нәшәләр дәврләрне җиңеп, диндә булыйк диеп көрәшә. Балам уят йөрәкләрдә иман нурын, Коръән хаклыгын сине тыңлап искә алсын һәр кем дөньялыкта Аллаһ барлыгын. Балам уят йөрәкләрдә иман нурын, Коръән хаклыгын сине тыңлап искә алсын һәр кем дөньялыкта Аллаһ барлыгын. Барча мактаулар Аллаһ Тәгаләгә. Ул дөньядагы барча җан ияләренә үзенең ниъмәтләрен бирә. Ахирәттә мөэминнәргә генә бирәчәк. Кыямәт көненең патшасына чын мактау. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Синнән генә ярдәм сорыйбыз. Безне туры юлга күндер. Үзең ризык биргән, ачуың төшмәгән, адашмаганнарның юлына. Үзе безме әллә Коръән ялый, ни яшерә заман карасы. Без мөселман өммәтеннән шуны онытмас сине адәм баласы. Укып балам уят йөрәкләргә иман, Коръән хаклыгын сине тыңлап искә алсын һәр кем дөньялыкта Аллаһ барлыгын. Укып балам, укып Коръән уят йөрәкләргә иман нурын, Коръән хаклыгын сине тыңлап искә алсын һәр кем дөньялыкта Аллаһ барлыгын. Укып балам уят йөрәкләргә иман нурын, Коръән хаклыгын сине тыңлап искә алсын һәр кем дөньялыкта Аллаһ барлыгын. Сине тыңлап искә алсын һәр кем дөньялыкта Аллаһ барлыгын. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Иртән торып күзне ачам, күңел намазга дәшә. Хәвефләрдән саклап калып, Коръән бәхет өләшә. Шөкр Алла бездә кабат, хак иманга кайтабыз. Коръән аятләре укып үссен балаларыбыз. Шөкр Алла бездә кабат, хак иманга кайтабыз. Коръән аятләре укып үссен балаларыбыз. Ашык синдә икәндегә Аллаһ әҗрен бирен. Акшам намазына кадәр теләгәйтергә өлгер. Шөкр Алла бездә кабат, хак иманга кайтабыз. Коръән аятләре укып үссен балаларыбыз. Шөкр Алла бездә кабат, хак иманга кайтабыз. Коръән аятләре укып үссен балаларыбыз. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Искәртеп барша җиһанга азан намазга дәшә. Кылган изге гамәлләрдән савап яза фәрештә. Шөкр Алла бездә кабат, хак иманга кайтабыз. Коръән аятләре укып үссен балалар.
үссін балаларыбыз. Құр'ан аятлары оқып үссін балаларыбыз. Я Раббым, рахметіңнен ташлама. Ильяс Халиков. Kızım, doğruysan öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ghayril Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lam yelid ve lam yulad. Kufuwan ahad. Rahmet olsun. Kızım, Mele, Saniye. Pek zor rahmet sizge. Rahmet bek zor. Endi mine balalar demekten Muhammed Peygamberimiz de balalarını bek de yaratkan. Hem ol bir kaçanda balalarını meşitke alıp gelüden tıymagan. Bugün kızganış meşitte başkalarga kumaşaulay ol deyip dikkine oturmay ol, vağazını tınlamay ol deyip balalarımızını meşitke alıp gelüden biz tıyabız, tıyılabız. Hem әле балаларын алып килгән кешеләргә дә кырын күз белән генә карыйбыз мәчеттә. Ә бит бала кичкенәдән менә шулай дуаларны өйрәнеп, әгәр инде улай өйрәнерлек яшьтә булмаса, дуа сүрәләрнең аһәңен ишетеп үссә, ничек яхшы булыр иде. Андый баланың күңеле һич кенә дә бозыклыкка, явызлыкка бармас иде. Уйлансак иде, бу хакта да уйлансак иде. Тагын бер мәртәбә хәерле кичләр булсын, мөхтәрәм җәмәгать. Худайга гашыйк булганнар, зикердә булганнар алар. Шулар белән бергә булыр өчен зикер әйтик, мөселманнар. Яманнарга катыштырма, тизгел безне яхшы сафка. Рәсулла юл күрсәтеп торсын иде ул тарафта. Шәфәгатен өмет итеп салаватлар әйтсәк иде, бер Ходаем кабул итеп моратларга җитсәк иде. Килеп җитәр үләсебез, каберләргә керәсебез, сөаль фәрештәләренә булыр җаваплар бирәсебез. Раббым Аллаһ, дил ачкычы бирсәң иде шул көннәрдә. Кыямәт көне булганчы ятасыбыз бар дар гүрләрдә. Газраил җанны алганда шайтан торыр ялдарга. Камил иманнарым белән үткәрсенә тәгадалла. Кара гүрләр якты булыр, камил булса иманыбыз. Тар ләхтебез киң булыр, яхшы бирсәк җавабыбыз. Җавапларны яхшы бирү өчен, әлбәттә, иманлы юлда булырга кирәк. Әлбәттә, һәр даим вагызлану кирәк. Менә кичә безнең икенче өлешендә, мөхтәрәм җәмәгать, әйдәгез әле без вагыз белән башлыйк. Һәм мин сәхнәгә чакырасым килә Сарицыны бистәсендәге Зәйнулла мәчете имам хатибы Сөләйман хәзрәтне. Сөләйман хәзрәт, рәхим итегез, сезнең вагызны тыңлыйк. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkidip uzganıbızca bereket çeşmesi idi ol. Hem şuluk vakitta ol bütün kişilerge merhametli hem rahimli idi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün gaziz tuğan ilinden köşkenden son, köp yıllar Medine şehrinde tırgandan son Allah'ın emriyle Mekke'ye geri kaytırga. 10.000 gaskeri bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye taba yönele. Hem Halid ibn Walid isimli sahabesi gaskerler patşası bula. Gaskerinin citekçisi bula. Ey Halid di, eğer de sen düşmanlarını kursan di, sen özünü gaskerçilerge, sahabelerge etti, Allah kılıçların çıkarmasınlar di. Çünkü Allah'ını kılıç buna alıp bulmaydı. Allah'a merhametlilik kursatirge gerek deyip şuşunday söz eytip Halid'ni birinci gaskeri bilen cibere. Özü bargan vakitte Mekke'ye kire tekbir eytip, hem şuluk vakitte Mekke'nin büyük düşmanları, müşrikleri, Peygamberimizni yafalagan, Peygamberimizge küp zararlar getirgen kişileri kaça başlıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kile Mekke'de bütün Mekke'de bulgan Ka'betullah'dan bütün putlarını alalar. Hem büyük uruna basa, yanına Bilal razıyallahu anh'ını bastıra. Hem eyte, ey Mekke kişileri dey, ey mine karşı silevçiler dey. Bugün Allah'ın emri kildi dey. İyi siz meni küp kimsettiniz, benim artımdan iyergenlerin bir küp jafaladınız, kan töktürttünüz, göz yaşlarını aktırttınız, yetim balalarını kaldırttınız dey. Mine hazır sizin bilen nərsə işlerge dey. Mine hazır sizin bilen nərsə işlerge dey.
Шул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Сухайл яки Ибн Сухайл исемле кеше тора да һәм әйтә: "Эй Пәйгамбәр Мухаммад алейхиссалам" ди. Без сине җафаласак та, без сиңа дошманлык күрсәтсәк тә, син барбер моннан истин кеше ди. Сине Аллаһның бүләге ди дөньяларга, син безне кичер инде ди. Шул вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күз яше белән елый башлый. Аңар Юсуф Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, Юсуф Пәйгамбәр алейхиссалам искә төшә. Чөнки ул бала булган вакытында аның менә шушы ничек кардәшләре, кабиләш, ничек кардәшләре, кан туганнары аны кимсеттеләр, шушындый хәл килеп баса. Һәм инде ул малга, милкәткә ия булганнан соң алар аның янына баш иделәр. Һәм Пәйгамбәрбез елый һәм әйтә: "Ярый, мин сезне кичерәм" ди. Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам хәтта дошманларга да рәхимле, шәфкатьле булган ул. Шуның белән ул дан казанган, шуның белән ул җиңгән. Шушы сүзне ишеткәннән соң Мәккә мөшрикләренең күбесе басалар да: "Иннаху ла-хак", бу кеше хаклык юлыннан бара, һәм без аның артыннан иярәчәкбез дип. Каты сөякләр Пәйгамбәрбезнең дошманлары иман китерәләр. Чөнки аның авазыннан мәрхәмәтлелек чыга, һәм аларга карата үче булмый. Чөнки ул дөнья теләми, патшалык теләми, ул Аллаһ бәндәсе була. Аллаһның менә шушы бүләген, Аллаһның бүләген, рәхмәтен чәчеп йөрүче зат була. Һәм шул ук вакытта Мәккә мөшрикләренең берсесе алып киләләр. Ул Абу Бакр Сиддикның әтие була. Абу Бакр атасын Абул Кахафата исемле кеше кулыннан ияртеп алып килә һәм әйтә: "Эй Расулаллаһ" ди, "Бу кеше ди минем әтием" ди. "Мин кем икәнне беләсең" ди. "Бу кешене дингә өндә" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям кулын күкрәгенә куя, икенче кулын күтәрә һәм дуга кыла. Һәм моңа әйтә: "Минем артымнан ияр" ди. Һәм Пәйгамбәребезнең дугасы җитә. Улы яшендәге булган Абу Бакр Сиддикның атасын менә шушы бер дугасы белән дингә китерергә. Бер дугасы белән дингә китергә. Әгәр ул дошманларга каршы чыккан булса, алар иман китермәгән булырлар иде. Ләкин ул аларны кичереп, ярый инде дип кулын селтәп, Аллаһ сезнең белән дип әйтеп, алар бөтенесе дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга ышаналар һәм Аллаһны таный башлыйлар. Һәм Пәйгамбәребезнең сахабәләре булалар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәне ашканнан соң Наср сүрәсе иңә. Һәм шушы сүрә иңгәннән соң Пәйгамбәребез 2 елдан мәрхүм булып китә. Ахирәт сәфәренә китә. Абу Бакр һәм Умар исемле сахабәләр сөйлиләр: "Без Пәйгамбәрне менә шушы Наср сүрәсе иңгәннән соң елмайганын күргәнебез юк иде. Чөнки ул аңлаганды, аның ахирәт сәфәренә юл тотасын бар икәнлеген" ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям фәрештәләр алдында да бик зур дан казана. Пәйгамбәрбез үлем түшәгендә яткан вакытта аның янына Газраил керә. Беренче ишекне шакый һәм аннары рөхсәт сорый. Пәйгамбәрбез кил, Аллаһның әмрен үтәүче дип рөхсәт итә. Бер затка да, бер патшага да Газраил рөхсәт итеп килми иде. Дауд пәйгамбәр булсын, Сөләйман пәйгамбәр булсын, Ибраһим алейхиссалам булсын, Ибраһим пәйгамбәр булсын, аларның янына килгәч, алар гаҗәпләнәләр иде. Без бит Аллаһның дусты пәйгамбәре, ник син безнең белән бездән рөхсәт сорамыйча безнең җаныбызны аласың дип әйткәч, ул әйтәдер: "Мин патшаларга һәм пәйгамбәрләргә рөхсәт итеп кирмим. Мин Аллаһ әмрен генә үтим." Ләкин пәйгамбәрнең биеклеге шуннан иде, хәтта Газраил аның янына килеп рөхсәт сорап янына килде. Шул вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Эй Газраил" ди, "Кая минем дустым" ди. "Кем ул" диде. "Я Расулаллаһ, ул Җабраил" ди. "Ул төшә алмады" ди. "Ник мине күрәсе килмиме? Загыйф, минем тәнем яткан вакытта, тәнемдә саулыгым булмаганда күрәсе килмиме" дип әйткәч, Җабраил килде. Һәм башын игән килеш әйтте: "Эй Аллаһның сөйгән бәндәсе, мин синең менә шушы ахирәт сәфәренә китүеңне карый алмыйм. Күтәрә алмыйм. Син минем дустың иде" дип әйтте. "Эй Җабраил, син минем өчен нәрсә алып килдең" ди. Ул әйтте: "Синең өчен ди җәннәт ишекләре ачык" ди. "Юк, мин аны сорамыйм" ди. "Эй Җабраил, син минем өчен нәрсә алып килдең" ди. "Синең өчен инде хур кызлары әллә кайчаннан сине көтеп яталар" дип әйтте. "Эй Җабраил, син минем өчен нәрсә алып килдең" дип сорады. Һәм шул вакытта Җабраил алейхиссалам әйтте: "Башка өммәтләр читтә басып торырлар. Син үзеңнең өммәтең белән җәннәткә кергән вакытта" ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез күзен йомды. Күзен йомды да һәм Җабраилдан сорады: "Эй Җабраил" ди, "Шушы 2 көнлек дөньяга" ди, "мәрхәмәтсезлек тулы дөньяга" ди, "Түбән дөньяга син мин бу дөньядан киткәннән соң төшерсеңме соң" дип, "Иңерсеңме соң" дип сорагач, Җабраил алейхиссалам әйтте: "Аллаһның сөйгән бәндәсе, киткәч мин ничек монда иңәмен" диде. Шул вакытта аны бер кат вакыт узгач, Җабраил алейхиссалам әйтте:
Ey peygamber dedi, min 10 tapkır tağın yer yüzüne düşecekmen dedi. 10 tapkır düşken sayın bir Allah'ın bulegin ap gidecekmen dedi. Birinci düşken vakitte dünyadan bereketini alırman dedi. Kişiler bereketsiz kalırlar dedi. İkinci düşken vakitte kişilerden muhabbet hislerini bitirmen dedi. Üçüncü düşken vakitte tuğanlık jiplerini alıp getirmen dedi. Tuğan tumaşanı bilmey turgan bolar dedi. Üçüncü düşken vakitte patşalardan, türellerden gadillikni köngülden alırman dedi. Beşinci düşkeş indi dedi. Hatın kızlarının iyatın köngülden alırman dedi. Alar iyatsız bulup dünyanı tutarırlar dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tağın nerse, tağın ni işin şəsin deyip kaygırıp sıradı. Ol vakitte ettim di, hayır işlerini hem miskinlerinin sabırlığını alıp getirmen di. 6. tapkır tişkeş. Indi 7. tapkır tişkeş, ya Resulallah, min tişirmen hem senin dinini bilüçilerinin köngüllerinden tınaklıkını alırman di. Alar din bilen malga ımtılırlar, derecege ımtıla başlarlar di. 8. tişkeş indi min baylarının yumartlığını alırman di. 9. tişkeş Kur'an'ını ap getirmen di. Hem 10. tişkeş imanını alırman di. Şunun bilen yer yüzünde tırmış tamam bular di. Muhterem cemaat, biz şuşunday zamanada yaşayız. Cebrail belkim 8, 7 yaki 8 tapkır minip çıp gitkendir. Bizning nerse kaldı? Kur'an kaldı, iman kaldı. Dinni nık itip aparır için muhabbet gerek. Muhabbet bendege birinci bulurga tiyiş. Peygamberge bulgandan sonunda şu vakittagina kişi Allah'ını tanıy başlay. Muhabbetlerimizni arttırıyıq. Biz muhabbetli bulayıq. Muhabbet hissi sünse biz din bilen özümüzün minligimizni gine yabatırgan bulabız. Özümüzün şahsi menfaatlerge gine ımtılgan bulabız. Muhabbetli bulgan kişi o peygamberini görür, onun şefaatine erişip, Xudayning rahmetine erişetirgan bendelerden bulur. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet olsun Süleyman Hazret. Кайбер риваятләрдән күренгәнчә, Пәйгамбәребез вафат булганнан соң аны яраткан, ислам диненә ихласлы булган падишаһлардан Әрбил дәүләте патшасы Мөзәффәр Әбу Сәгыйд Күкбури бине Гали Биктәкин гаять юмартлыгыннан һәм инде Рәсүлебезгә булган ихтирамыннан чыгып, үз шундый матур гадәтне башлап җибәрә. Ул да булса, күп халыкны кунак итеп, ул мохтаҗларга хәер садакалар таратуны һәм аларны тукландыруны гадәткә кертә. Менә шул көннәрдән бирле менә андый мәҗлесләр Пәйгамбәребез туган көннәрдә үткәрелә башлый. Һәм әлеге мәҗлесләрдә мактап, Пәйгамбәребезне мактап шигырьләр сөйләнелгән, касыйдәләр, мөнәҗәтләр укылган. Бу күркәм гадәт тора бара инде шушы безнең көннәргә дә кайбер үзенчәлекләр белән, кайбер үзгәрешләр белән килеп җитә алган шөкер. Һәм без үзебездән соңгы буыннарга да бу күркәм гадәтләрне тапшыра алсак иде. Тапшыра алуыбызга безнең өметебез сүрелмәскә тиеш. Чөнки менә никадәр халык быелгы Мәүлид кичәсенә килгән. Бит узган елларда бармак белән генә санарлык була торган иде. Ярты залда тулмый торган вакытлар бар иде. Әмма быел Аллага шөкер, менә безнең сафыбыз елдан-ел арта бара. Моңа да сөенергә кирәк. Һәм тагын шунысы сөенечле, менә шушы дини темага иҗат итүче яшьләребезнең саны сафы арта. Менә тагын бер яшь башкаручыбызга бүгенге Мәүлид кичәсендә чыгыш ясау өчен мөмкинлек бирик әле. Эльвира Галимәрдәнова, каршы алыгыз.
Şad bular arvahları, kabul bular duaları, Buna beret canğa gül. Salawatullahi aleyke ya seyyidel mürselin, cümle bizni rahmet eyle ya ilahel alemin, cümle bizni rahmet eyle ya ilahel alemin, ya ilahel alemin. Эльвира Алимарданова һәм Сырнай фольклор этнографик ансамбле. Зур рәхмәт. Зур пәйгамбәр туган көн бу. Шатлык көне. Илаһим хөрмәтеңә шатлык тусын. Зур пәйгамбәр туган көн бу. Хаклык көне. Илаһим хөрмәтеңә хаклык тусын. Җир йөзенә рәхмәт нуры иңгән көн бу. Илаһим бәндәләрең ярлыкасын. Җир йөзендә кара уйлар күтәрелеп, күңелләргә шәфкать уен салсын. Илаһим пәйгамбәр хөрмәтенә без яшьләрнең күңелләрен шат әйләсен. Алгы көндә ак бәхеткә юлдаш итеп, ил-йорт өчен яраклы бер зат әйләсен. Инде шушы теләкләрнең дәвамы буларак яңгырасын чираттагы җырыбыз. Газинур, дуга кылыйк без. Авыр уйларда калсаң, өмет тотар кулыңнан. Яхшылыкка ияреп, изге юлдан барыйкчы, бәхет шатлык табыйкчы, дөнья киңсәхә, тормыш кадерен аңлыйкчы. Дуга кылыйк без, бәхет китмәсен, дугалар кылыйк, өмет китмәсен бездән. Дуга кылыйк без, шатлык китмәсен, дугалар кылыйк, иман китмәсен бездән. Тормыш бәрәкәтләр бирсен, инсаф тауфикларын бирсен, иман ижмахларын бирсен, җанжал купмасын. Барлык җинаятьләр китсен, акыл саф тойгылар бирсен, тормыш күзәллеге артсын, яңа таң атсын. Яхшы яманмы һәр бәндә, җаны тәнендә чакта, хак юлыннан китмәсә, гаеп булыр тормышта. Кемдер сәхрәдә йөрер, кемдер гүл бакчада, һәркем тәкъдирен күрер. Дуга кылыйк без, бәхет китмәсен, дугалар кылыйк, өмет китмәсен бездән. Дуга кылыйк без, шатлык китмәсен, дугалар кылыйк, иман китмәсен бездән. Тормыш бәрәкәтләр бирсен, инсаф тауфикларын бирсен, иман
tutup birge Yıkılıp nurga Dua kılık biz Ümit gitmesin bizden Durmuş bereketler birsin İnsaf tevfiklerin birsin İman icmahların birsin Can şavkutmasın Barlık cinayetler gitsin Akıl saf duygular birsin Durmuş güzelliği artsın Yana dağıtsın Газинур, зур рәхмәт. Инде мөхтәрәм җәмәгать, менә узган атна ахырыннан бу атна башына кадәр 4-5 көн дәвамында Пермь төбәгендә булырга туры килде, Мәүлид кичәләрендә катнашырга туры килде һәм әлеге төбәктәге милләттәшләребезгә, кан кардәшләребезгә, мөселман кардәшләребезнең күңелләренә бик тә хуш килде Сырнай фольклор этнографик ансамбле егет-кызларының чыгышлары. Чын мәгънәсендә 70 төрле һөнәр ияләре булган егетләр, кызлар бүген дә менә безнең кичәбезнең йөзек кашы күрке булырга лаеклылар миңа калса. Без әле әйдәгез, менә инде үзләре ансамбль белән чыгыш ясаганда аларны сез күзәтеп калгансыздыр. Хәзер үзләрен генә сәхнәгә чакырыйк әле. Сырнай фольклор этнографик ансамбле солистлары Илгиз Шәйхразиев, Илмир Ямалов. Gözlerini küter, bu dünyаны güzel Barda jaylap tüzülgen, hem bu bilge bizge Kişe ölgen jirge, bugün yawa bereket Ul tirile irtege, hem bu bilge bizge Bäxit şatlık kilgende, rahmetimiz unutıla Kaygıga yoluqsak, sırrыбыз Allah'dan Kaydan keldik şunda, kaytırбыз ahırda Emin günler dürüst durmuş, nasip et ya Xuday Adaşkanlar tabılsın, tabışkanlar ayrılmasın Avrular davalansın, amin şulay bulsun Jirde suğuş tuktasın, kan kıyular bulmasın İşitkenler kabarlasın, amin şulay bulsun Kulna suzuk köke, min yalvaram Kaydan keldik şunda, kaytırбыз ahırdan Emin günlerdir ıstırmış, nasip et ya Xuday Бәхет шатлык келгәндә, рәхмәтебез оныtıла Кайгыга юлыксак, сорыйбыз Алладан Кайдан келдек шунда, кайтырбыз ахырдан Эмин көннәр дөрес тормыш, насip et я Xuday Күзләреңне күтәр, бу дөньяны күзәт Барда жайлап төзелгән, һәм бу билге безгә Кичә үлгән җиргә, бүген ява бәрәкәт Ул тирелә иртәгә, һәм бу билге безгә
Илгиз Шехразиев, Илмир Ямалов. Зур рәхмәт.